каналында Кызыл Келәмнең эфиры үз эшен алга таба дәвам итә. Һәм инде Кызыл Келәмнән узган һәр җырчылар белән мин бераз гына әңгәмә корып алам. Аларга үзләренең сорауларын бирәм. Әгәр дә инде алар җиңүгә лаек икән, үзләренең бүләкләрен музыкаль биеклек сыннарында тапшырам. Һәм менә бик олы хөрмәткә лаек җырчыларыбыз, шәхесләребез киләләр безнең Кызыл Келәм буйлап. Айдар Галимов һәм Зәйнәп Фәрхетдинова. Барыбыз аларны сәламлыйбыз. Кулларыгызны булгасагыз була безнең барлык телевизор караучы дусларыбызга. Айдар абый, сездән сорыйсы килә, Уфа яклары ни хәлендә? Безгә зур сәламнар алып килдегезме? Әйтегез әле. Күреп торасыз бит, менә сәламнәрнең иң яктысын кояш алып килдем, аяз күк алып килдем. Уфада бик яхшы, ана шул яхшылыкны, моторлыкны монда алып килергә тырыштым. Зур рәхмәт, Айдар абый, зур рәхмәт. Зәйнәп апа, менә сезнең бар күңел 17 дигән җырыгыз, аңа төшерелгән бик матур клип та бар. Әлеге клипта сез рәхәтләнеп, күңел ачып бийсез. Менә әйтегез әле, тормышта да шулаймы сез? Тормышта да гел теге биеп, рәхәтләнеп, клубларга йөреп. Бик алай тормышта бүген көндә бигән юк, бийтәләр генә инде әлбәттә. Әмма мин яшь яктан ук чынлап та шулай биергә яратам, ул дискотекаларга дигәндәй. Күңелем һәрвакыт шундый булды. Чынлап та биергә яратам. Сезнең яшь булып калуыгызның сире шулдыр әле, әйме? Бәлки шулайдыр, рәхмәт. Һәр артистның бар кумиры, сездә бит инде күпләрнең кумиры. Менә үзегез сез кемнәрнең фанаты микән? Әйтегез әле. Кемнәрне тыңлап үстегез? Бәлки инде бүгенге көндә дә сез тыңлап теге үрнәк аласыздыр. Бармы андый җырчылар? Зәйнәп апа, сездән башлыйк. Мин үскән вакытта инде без машина временега, Beatles инде безнең үскәндә ул бабиналар белән тыңлап, аларны белән сокланып үстек. Безнең инде татар җырчыларыбыз арасында Илфак Смаков, Илхам Шакиров, Әлфия Павзалова, Фәрида Кудашева, менә минем алар кумирларым. Айдар абый, сезнең Каралай, Зәйнәп белән бер буын эшләр икән, шунда күренеп торадыр инде. Беренчедән Зәйнәпнең әйткән һәрбер артистларның группаларын шулай ук минем яраткан группалар. Мин ике хатын кызны аерып әйтергә теләгән идем күңелемә, син сорау биргәч. Берсе Селин Дион, икенчесе Фәрида Кудашева. Рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә. Хәзер инде бүләкләү өлешенә без күчәбез. Иң яхшы җыр театры номинациясендә җиңү яулаган Айдар Галимовны без чын күңелдән тәбриклибез. Айдар абый, сезне тәбриклибез. Әлеге музыкаль биеклек сыны сезнеке, иң яхшы җыр театры сезнеке. Рәхим итегез, алсагыз була, алар икесе дә бер. Әйе, һәм шулай ук Кытай ССРның 100 еллыгына багышланган махсус бүләк Зәйнәп Фәрхетдиновага тапшырыла. Сезне шулай ук тәбриклибез. Чын күңелдән бармы әйтер сүзләрегез, сезнең әйтер сүзләрегез булса, рәхим итегез. Бу номинация бик кызыклы да, бик кадерле дә, чөнки җыр театры, иң яхшы җыр театры исемен алу зур җаваплылык дип тә уйлыйм. Һәм шул вакытта шатлыклы, чөнки бер кешенең генә эшләгән эшенә бәя бирү түгел, тулы коллективның, тулы команда булу һәм команданың тиешле дәрәҗәдә эшләве эстрадада, сәнгатьтә ул зур нәрсә. Шуңа күрә рәхмәт шушы безнең кечкенә генә хезмәтебезне зурлап бәяли белгәнегез өчен. Зур рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә, Айдар абый. Зәйнәп апа, бармы әйтер сүзегез? Бар, әлбәттә. Халкымны яратам, милли моңнарымны яратам, тырыш, хезмәтне яраткан татар халкын бик тә хөрмәт итәм. Рәхмәт. Барлык татар халкы исеменнән сезгә иҗатыгыз өчен зур рәхмәтләремне белдерәм. Сезгә зурдан зур уңышлар. Һәм инде Кызыл Келәм буйлап алга таба дәвам итсәгез дә була. Рәхмәт, бик зур. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, барлык җырчыларыбыз биредән уздылар. Һәм инде Кызыл Келәм шуның белән ахырына таба якынлашты. Инде без алга таба дәвам итәбез.